Түнгі көрініш қайтып барам. Хакимиет областной центр здание синчик мотор подсветка. Вообще шикарный мотор жасалған. Барыштай мешітке кіріп фотоға түсірем деген ем. Қима кірінде кіріп таптым. Міне кіріп ята. Моторға өзі. Кірпие. Gelip yatsın. Bizim 10 kilometre yarım kaldı. Qaytып жетерге. Түнгі көрініш қайтып барам. Хакимиет областной центр здание синчик мотор подсветка. Вообще шикарный мотор жасалған. Конец шәһәрнең шетіне яңадан қайттым. Хостел шәп, но минус ушул бик ерак. Зато мында памятник ялтырый төнлә бик мотор иттереп карагыз. Төрле төсләр белән. Монда набережный йөргән хәлдә калмады, вакытта калмады инде. Ләкин карагыз, мотор аккуратно. Хәзер киреп ятырга инде. Күпме жүрдем получается. Хәзер әйтәм сезгә дуслар. 23 kilometre почти бүгенге. Allah kabul etsin. Көп oldu. Tüm seyahatten ayaklarım bitti. Çalıştırık yaramıyor, çalışmayız. Как будто bulmadı bu. No, ney? Bugün ezrek normasından kubrak yürüldü. 23 kilometre. Yara jitken yuğunurga da yatırga. Hadi üstü namazını kura gerek. Sokulmagan. Давай, тынычлыклар, хөрмәтле дуслар. Көн кызыклы үтте. Иртәгә центрны карыйбыз. Алла берсә сезгә күрсәтермен. Тен торып чыктым әле. Набережныйга. Әзрәк пробежка сыра керек. Сырдарьяның яр буйларында йөгергәнем юк әле. Бу хостелның нинди зур плюслары бар. Аның içinde бу бит инде как общежитие бар. Шушы жатакхана дип әйтәләр инде аны общежитиене. Шушы общежитиедә столовый бар. Бик яхшы бәяләр белән. Шушы общежитиедә бар спортзал, шулай ук бик арзан бәяләр белән. Үзе хостел бик яхшы, бик уңай ясалган. Һәм шушындый яр буенда матур җирдә урнашкан бит инде бу. Шундый хәлләр. Но bir zor minusu var. Şehirde polibini normal yerine barga telesiken 5-6 kilometre barga gerek. Kişe jürüp aldım indim yol kilometrelerde. Bugün indi avtobusda varım. Ayakla falan metresi değil. Yani hazır probişka yaptık. Jürüp barık Allah'a tapşırıp. Mene şehirge giretirgen köper. Mene знаменитый Sırdarya yolğası. Köp mü işittik indi biz bu Sırdarya'nı. Hele bu daryanı görüp Allah versin. Mene свежий havada. Күні бик мотор, жылы, жилі, шындай рахат кіне идеально келіп тұр. Сырдарияның яры бойынша, набережный бойынша Аллаға тапшырып бір 3 kilometre беріп алабыз. Бисмилля. Әлчіп суында тұтып қарамын әлі. Сырдарияның суын тұтмағын деп етірлерім бар. Қазақстан енді. Егересің. И құмға келіп ләгесің. Şöyle bir karadın çık nasip bitken. Bu nabircini. Şöyle aslında diğerler gelip çıkmaya şakşa. Diğerleri de gelip çıkar. Şimdi kum basıp algan nabircini. Aşağı Kazakistan'da kum büyük kötü. Kum saatlerden bu zamanda geliyoruz. Kumu yakşı, mülki. Eğer yasab bula. Внизу флагшток. А мен теге плотинаға kadar yürüyorum. Уже 2,5 kilometre oldu. Походу bugün пробежка 3 kilometre түгел. Обратно қайтып барам 5 болар. Ай Allah. Келіп жеттім ақырына. Bu плотина, онда балықшылар. Балық тұталар. Мен бит өзім де балықшы. Çıkıp görüp gelimin diye getirdi. Neyse tutarlar mı? Yedi balıkları var. Eken.
Sırdarya. Balık şavı selam et. Etmeyen süt. Balık yuvan hoşuma gitti. Вообще bir çez aldı oturam da. Sular относительно чисто. Artık salkanda bitmesin mi? Düzürlük. Senin neyse işin salkınlar da indi. Bizim yakalı için çok güzellik. Şunday. Nasıl bak şu bütün zor. Bunun anlaşılır midir? No. Bir 40-50 metrine var bunun uzunluğu. Zorluğu şey yapalım. Kuma vak şunday. Прям шепком вообще. Кул гарахат. Плотина yakından. Барып қалып, қуып жібермесе, непонятный урын. Плотина. Тияқтан бик күчтү подук белән инде су алып керә. Biraz гына чыган полностью ачылмаган. Екенлеп Сырдарьяга тияқта. Мен тигендән күргән келдем. Еракта. Менә моннан 3 километрда 100 метр икән. Кайтырга да кирәк әле. Bunda prям basıp duruyoruz bir rahat. Yeşil ve de diyebilen de miktar var havzayla da ne bu yapma taşı. Balıkçılar, balıklar, kutular. Yaramıyor mu? Gittim. Bir bahçesi çıktı da çörbe yürüye yaramayım onda deyip kovucu verdim. İndiğine oturup kaldım. Şunu istiyoruz neyi. Platina bir deyince akıran yok. Yürüyeyim de yürüyeyim. Ahır şekilde bak şey. Polis bitkili de gitmeden dedi. El Allah'a şükür alıp gitmediler. Birer. Ezip koydurga. Yol uzun. Çıkarıp satlap. İnşallah faydalar yok işte. Özleri koydurga yazsın. Hazır vakit. Benim kamera bozuldu deyip karama ağası. Bu bir şey alıp oraya götüreldi. Oturmadım. Özümün 6 kilometre yürügeç men şunda площадкадагы жетти меңе. Теге темир томыр көтәргә хәл калмады уже монда да. Үземнең 90 килолык гәүдәмне туда-сюда күтәреп эшләсәң, ул дагы уже зур эш, әлхәмдүлилләh шөкер. Әзер экономиядә булыр. Достлар, юлны дәвам итәм. Кызлардан хостелдан чыгып, хәзер инде барам автобусга утырып центрга. Кичә кичпен центрда йөреп булмады, хәзер йөреп китербез алда берсе. Центрны күрәбез. Кичке 9-да поезд китә, һәр билет бар буларак кирәк. Аллаһы тапшырып, центрны күреп китербез. Автобус остановкасына барам инде. Утырып китәргә. Нәрсә әйтмәкче идем? Бүген иртән жүгергән шул ней набережный бик шады. Буш, конечно, кешеләр юк, ләкин чисто набережный, мотор, bütün җирдә скамейкалар, bütün җирдә чүп савытлары. Ялап буяп ясалган нәрсә. Рәхәтләнеп яшәсәң була, яр буенда. Шушы Сырдарьяның. Шуңа рекомендую. Маршрутка утырдым әле. Маршрутка бир кебек китте, чүт чыгып калды машина эчендә. Җиргә ярдәм да җигеттер. Şimdi Kızlardan'ın Centralny uğramların birisi, orta benim Lenin Parkı, Lenin Bakçası. Hazırda yaklaşık var.
Движение бик зор. Ашна көп. Бөгә туры келді Қазақстанда, нинди организациялар? Теш лечиттәдерген стоматология организациялар бик көп. Менә хәзер шушы бер пятиэтажкада гына 4, менә 5-сен үтәм ул стоматологияның. 5-нче стоматология бар. А менә 6-нчы стоматология. Карагыз, менә 6-нчысы и 7-нчесе bir binada. Вот. Тыякны карасак, әнә тез емханасы дигән. Анда дагын стоматологлар урамы, белмим, но кайсы гына урамда йөрмә. Тез емханасы, теш больницасы. Бөтен җирдә бар. Бик күп. Әкәмәт. Тешләре начар белән, белмим, ниндидер проблемалары бармы? Начар дигән сүз юк Казакстанда. Жаман. Жаман диләр. Тешләре яманмы, белмим. Но тышканлар. И икенче нәрсәне бик күп күрдем. Әкәмәт күп рестораннар. Сөйләп бетергесез. Рестораннар вообще һәрбер адым сайын. Кайда гына барма. Һәм бөтен ресторандагы теге ней артык мощный ясалган. Гади түгел. Менә бәләкәй генә Аральскийга да керәсең, Аральский гына бәләкәй булса да мощный рестораннар ясап куялар шунда. Эленди крутой заллар белән. Шуңа дагы теге булган акчаны җыеп япмыйлар кайбер кешеләр кебек. Булса сыра ресторанга чабалар. Рәхәтләнеп ресторанда утырырга. Шундый хәл. Гриль чират торалар. Абай җылы. Монда абзый утыра. Бик важный гына. Фикерли. Нинди кызыклы яңа казак пьесасы язып буламы икән дип. Безгә дә шул фикерләр кирәк. Без әкренләп кенә киләбез. Шушы кызлардан иң тарихи урыннарның берсе ул Айтбай мәчете. Менә карагыз. 1878 елгы. Айтбай Балтабаев инде ул Бухарадан булган бер бизнесмен. Ул үз вакытында монда халык аннан ярдәм сорагач, мәчет салып бергән, куллансыннар рәхәтләнеп дип. Вот. Карагыз, нинди мотор күркәм мәчет. Бу инде Казак халкы өчен бик тарихи мәчет, чөнки аларның элеккеге архитектурасы ул яктан азрак шул элеккеге мәчетләр, биналар. Ә менә бу шул иске мәчетләрнең берсе булып тора да инде. Карагыз. Ул инде бик зур реконструкцияны үткән дип язганнар интернетта. Шуңа тегәннек элеккеге тарихи әйберләр бик аз калган ди. Но нигезләре шушы кайбер отделкада кулланган урыннары бик яхшы ди. Манарасы жаңа диделәр инде. Манарасы 80-нче елларда күтәрелгәнме? Вот. Егетләр эшлиләр име? Жұмышыгыз зур мәйтәм, изге жұмыш. Все, сәлам алейкум. А? Россия. Сен кайдан? Кандайсың? Жақсымы сен? Яхшы. Яра, Өзбекстанга да барам уже скоро 2-3 көннән. Алла теләсә. Россия, Татарстан. Казан. Менә шушындай Айтбай мәчете. Менә инде монда столовыйдыр инде. Бу столовый ашаган зур заллар белән. Монсы бит инде дини башкарма халалык Айтбай мәчетенең ни организациясы мәчет булса, Кур'ан укыту бүлмәсе, эш күрү бүлмәсе. Вот. Ну күренеп тора инде менә бу искерек ташлар белән булар, скорее всего, иске ташлар инде. Вот. Аккуратно мотор карагыз, менә балясиналарын бик мотор ясаганнар. Түбәләре бу инде Средняя Азия, шуңа монда уже кызу, шуңа менә мондай ачык террасалар. Кызу җирләрдә күбрәк күренә бит инде. Безнең Россия яклары булса капланган булыр. Ә монда реконструкция. Идегез кирип күреп чыгабыз. Вот. Моның реконструкциясы соңгы мәртәбә 80-нче елларда булган. Ә менә калган неләре. Колонналары.
Selam aleyküm. Şunday. Meşte zor değil mi? No. Allah'a aşkına büyük motor. Kızığı. Bu büyük motor резной tüslük alırlar ağaçtan. Скорее всего bu именно ağaçıdır. Ağaçtan şunday zor beni tutkan ağaçka olanlar ko'rgan jo'q ya. Yaxshi mihrab bize 3 basqıçtan asaslar mında at duş yasap koyganlar. Bütün 12-13 basqıçtan. Mında люстра, конечно, жамағат. Ихтибар етсеңіз болады, енді кішілі люстра. Камера алматы бітіре алып, енді скорее всего полностью көмірштір. Шоңа шаған, капитальный көмірш люстраға шаған бұл. Көмірш бітел жеңілді түгіл. Қараңыз. Тошқандар, молодцы. Мында бәлекегіне бөлмек кіріп, намаз оқып шағырға бола. Реконструкция вақтында. Намазын оқып шықтым, Аллаға шүкір. Нәселесім келе, мешіт аккуратный ғана, мотор зор түгіл, но шол вақытта бик уютный бір нұрлы бина. Капитальный ремонттары бітсе, тағы да яқшы, тағы да моторланып кетер деп үмітленіп қаламыз. Келіңіз, қараңыз, бик яқшы, бик мүбәрәк орын. Біз жолны давам етеміз, һәм тарихи центрны қараймыз. Тарихи центрда шулай енді совет чорында қалған түрлік мотор биналар орындар бұларға текшәлі тағын. Міне мәшіт бетінде. Центрда өзінше бір стена ясап, ләкін батырны ясап қойғандар. Бұнда көрініп өтмейінді. Қабыл бұланды батырмы? Шылайрақ енді. Қазақтар да мұндай атқа атланған түрлі соғыршылар бек көп тарихилар. Шуңа аптырап қаласы түгіл енді. Андайларын әлі біз бек көп көрешекпіз. Біз әкеліп келе өзекке таба жолын тұтабыз. Опять енді шол түбән бара тұрған ағаштар гүл башны ерге керек. Алда мотор орындар күтәлі бізні. Мотор парыклары бар. Мұндай зонтиклар қойғандар. Әбісі дом культуры. Қарағыз. Советский бинанын чек мотор еттіріп, тыштан реновация жасап қойғандар. Осы бетінде ней фонтан жер шары білен. Бұсын деді зор проспект бет. Қарағыз, мұның әлі внутренний дворда бар екен. Бек қызық жасалған, бек интересный. Бұсы қазақ қызы бей. Ох, күлмегі шап мұның. Қарағыз, ненде мотор, внутренний двор. Ішке кәтмәсілер мекен, кіріп қарайым әлі іштен ненде екен. Интересный. Әлі мұндай дом культураларын көрген жоқ әлі. Ішкі двордан қарағыз, мотор ясағандар. Базар кебек оранға келіп жеттім. Міне шындай зданиялар. Үйсің мұнда. Тарих нәрселер бар, нәрселер соталар. Міне мұнсы енді точно центр қарағыз. Мұнда Диский паркта, памятникларда, ең яқшы отельлерда, банкларда бүтінсі мұнда. Бұр, нәжі мініпті қарамын неге колесо. Жүріп шықтым, базар ябылған енді. Почти кіші қалмады. Бір самсалы башадым. Мен мұнда Қазақстанда самсалары ұшой. 250 теңге. Шол 50 сумдан арзанырақ. 45 сум ғана. Шуңа тезгіне тамақны тойдырып алырға бір дегеней бір. Мега арзан. Бұлай да арзан, үші мега арзан. Бар керек еді, бұл шалбар ескіріп бара енді. Мега арзан деп алданып кірдім дәген. Міне менік кебік шалбарыны шонды көп кісәлі сәфәршік шалбарды бертәлерінаны. Шота шесіғын айткенде бек арзан болып шықмады. Әлбетем, тем более мега арзан тұғыр біз өзің. Орташа кейбет. Шулай ме неді? Шулай ме етем? Қиммет бұл. Мега арзан тұғыл. Далеко мега арзан жоқ. Қарасын де моторный арка.
Bu indi parkka taба барам мен. Акыяш батканча bu parkны карап китмәкче идем. Бик интересный парк күрсәтәм дә интернеттан. Бер исерек килеп бәйләнде. Акча сорый. Кулны кысаклы акча тотты, кочаклый башлады. Мәйтәм, эшең булса аш калмыйсың. Юк, минем тегеләй, минем булай ди. Хөрмәтле дуслар, анда кешеләрне миңа үзебезнең якларда да күргә туры килә. Айлар бу өйләрендә яталар, берәй-бер эшләмәйләр. Әгәр синең кулың бар икән, аягың бар икән, күзең колагың күрә икән, син нәрсә эшли аласың? Как минимум караватыңнан син өстәл артына утырып ашый аласың, туалетка барып килә аласың. Значит, шушы организмның өлешләре белән, шушы Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтең аяк кулларың белән син әле акча да эшли аласың. Шуны кешедән соранып йөрергә кирәкми? Булдырган кадәр эшләргә кирәк. Көнләп кенә менә парктан киләбез инде, монда мотор. Сәлам алейкум, егетләр. Шушындый мотор памятникка бу дөя өстендә утырган. Все нормально, все хорошо. Монда инде чыгасың нигә? Әкренләп кенә барсак Сырдарьяга. Мин Сырдарьяны сезгә бүген күрсәткән идем бит инде. Ничек аккуратно гына мотор. Ну, Сырдарьяның уровене бик катып торган. Нык сизелә. Без юлны дәвам итәбез, карыйбыз, Ләшә центрына кердек. Ой, чәчәк исләре шәп. Минем сизми тиргән борында сизеп китте кинәт кенә. Субханалла, мин үземнең борынымы ярым хәлдә генә эшлидер дип уйлаган идем. Ну, шулай инде. Ну, бу чәчәкләр сизелә ничектер. Яхшы беләм исләр, тәмле исләр. Менә бу иске өлеше кызларданың. Нәрсә әйтсәң дә инде бу иске инде бу. Заманча түгел. Әнә кич белән жүргән сезгә видео күрсәткән урыннар. Алар заманча, алар мотор. Алар прямо столичный масштабта ясалган алары. Бу инде күренеп тора искергән бояклар. Ләкин барыбер яхшы, аккуратно, тыныч, самое главное. Мотор урын. Кермәчләрдән бик интересный ясаганнар. Утырып та була, җай итеп тә була. Аккуратно гына. Түсірме. Төшермәскәме? Шәһәрне төшерәм. Син настроение юк бүген дә? Төшермәдек. Хатыны белән юл буе итешеп бардылар инде алар. Кыйлардан үтеп киткән идем. Ну, итешмичә булмый инде. Икесе дә ике төрле кеше, икесе дә аралар. Бер-берсеннән була инде кай вакытта. Чәйнек кайнаганда төтен чыгара инде. Базарның чите кырыенда иске ширкәүдә урнашкан. Ну, бик нык урман баскан, моны прям качыралар зданияны. Ничек чакмыйлар икән. Менә нидә күргәнем бит ширкәүне. Теге поселка нәрсәле Актобайдан да бик ясаганнар мотор төп территорияны. Монда урман баскан, җөрелек түгел. Абай ширкәү үзе мотор теге византийский стильдә. Паркка да бар бераз. Монда да парк. Ачсалар кереп карар идем. Биналарны бик карарга яратам. Ширкәү бу, мәчетме, синагогамы, кая булсам дагы шушындый рухи биналарның аларын бар ниндидер көчләре бар. Шуңадан кереп, күреп, карап чыгарга, нине сизергә бик яхшы булыр иде. Теге бер үзенең моторлыгы бар аларның бу биналарның. Кайбер озын сакаллы мөселманнар инде мине жаратмаслар. Ну, нәрсә әйтим? Кем кызыксанган булса, теге Кагбатулла мәчетендә элек мөшрикләр җыелып намаз укый торган булган. Ну бит дөнья бетмәде, без бик яратып йөрибез. Яки Истанбуллар, яки Төркиядә ярты мәчет. Алар бу ширкәүләр, ну бит яратып укыйбыз шуңа даган. Аллаһ шөкер, кереп, карап чыгып, сокланып чыгарган нинди мотор архитектура, нинди мотор ясалган кешенең тырышлыгы бит монда. Бу бит монда кешенең хезмәте кергән. Шуңа да кереп, карап чыгудан бер ни начарлык юк. Узын сакалларга сөйләмәгез. Алар бүтән нәрсәдән начарлык эзләп табалар. Сөйли күрмәгез. Тут летом 60 градусов бывает, да? Конечно. И поэтому вот этот, вот эти деревья, они вас успокаивают в эту жару, да? Дают вот такое вот. Угу. Ну да, с этой стороны, если посмотреть, то деревья вообще спасают от жары. Хакур Петрович. Кто бы не пришел, Иң шаган әйберләрнең берсе ул юллар.
Көресің ол юлларны быйыл гына салганнардыр. Бүтін централь урамнар, бүтін теге более-менее мөһим, важный урамнар, барсында да капитальный яңа асфальт, яхшы асфальт шундый. Шәп. Рәхәтләнеп йөрисең. Прям карап сыкланып торам, нинди матур асфальтлар дип. Булай пешеходный урыннарда бик яхшы каралган. Мин бу шәһәргә артык зур игътибар бирмәгән идем, ләкин чын барлыкта дагы бу күп мәртәбә Актүбәдән, күп мәртәбә Актүбәдән яхшырак урын. Бик матур, бик күркәм. Бүрләр җигәреп йөри вокзал кырыенда. Кая чаптыгыз бөтенегезде? Хәзер мен вокзалга барып җитәм, инде алай булса. Вокзал урамына чыгып киләм. Шундый матур фонтаннар, подсветкалар бар. Менә вокзалның бинасы тарихи бинага охшаган. Монда инде аккуратно барсы да. Вокзалны күреп киләбез хәзер. Әлчүт монда ремонт бар. Хәзер табарбыз кассаны. Билет алабыз Туркестан шәһәренә. Хаҗа Ахмед Ясави, бик танылган суфи галименең туган як шәһәре. Тарихи биналарында ремонт. Монда ремонт ясаганнар. Шушындый урамда бу. Чират көтәбез инде. Бинталарга шушындый киосктан ясаганнар. Газетада торган киоскларны сатканнар күрәсең. Килгән әйтәм, киоскта нинди журналлар, газетлар басалар микән дип. Бүтүнесе бездә чыккан. Тәйинли даса тәвбек булар монда айбали писем, аргумент, факты. Местный газетлар да бар. Транспортларда безнеңчә алмыналарча да бар. Моң сурак. Шундыйлар да бар. Алдык. Bir 50 minuttan soң oturabız. Көтөбүз, кишилер жыйылган. Монда көбүсү Алматага кетет, инде ремонт ясыйлар. Менә монда ней? Казак жигитләре, стройкалар, сугышчылар. Шундый базарлар тора китүчеләр өчен. Монда бүтән төрле ризыклар бар. Йөри карый башлагач, шашлыкта таптым мен. Монда казаннар белән китереп саталар, бүтәнсе бар. Акчам булса, түгәрекленеп китергән мош. Менә җегет шашлыкны җылыттың, все булды. Татарыга сәлам әйт, Казан сәлам дигән. Все. Шундый тәрәм. Дуслар, утрам ниндидер баскычта бу тилкемек тур, коркмагыз. Шашлык аша утрам. Мин менә соутым бар, шей белән ичеп вокзалда вокзал кырыенда әлендә шегән кебек утырып ашыйм әле. Нәрсә әйтсәң дә вообще тәмле, рәхәт. Урышмыш от души утром. Әлхәмдулилlah. Алматы поезды килде. Бүтән кешеләр чыгалар поезддан. Менә остановка вакытында менә шушы вокзал кырыенда весь ризыклар бит инде монда шашлык, пулов, лагман, манты, монда 100 төрле ризык. Сөйләп бетергесез монда. Жаркойлар. Бүтән бер бар. Рәхәтләнеп кирип ашыйлар яки алып керәләр нигә поездга. Менә нинди хикмәт. Безнең Россиядә бит инде җин аткан балык сиңа тәкъдим итәләр, җин тәмсез әйберләр. Монда микроволновый мичләр дә бар. Бүтән җылтып бирәләр, шыттырдатып эшләп бирәләр. Кыш көне эшлисезме, эшлим диде кыш көнендә. Менә сиңа ней бизнес. Хош, разбогатеть, крутись, вертись. Иске вокзалның зданиесе. Ну, монда хәзер ремонт баргач бу ябык. Монда бит инде яңа вокзал, менә Кызылорда вокзалы дигән. Монда да ремонт. Монда да япканнар, бүтән җирдә япканнар, подсветканы сүндергәннәр. Вот шундый хәл. Без көтәбез поездны. Кызылорда, Туркестан. Намаз укырга урын таба алмадым мин, ләкин монда артта Кишмиш дигән кафе бар, вокзал кырыенда гына. Анда намаз укый торган бер пишмаклары бар, намазхана дигән. Шуңа кем Кызылорда вокзалында булса, анда кирип намаз укып чыга аласыз. Урыны нормальный, аккуратный намазлыклары бар. Беркем дә кымышауламый. Әлхәмдулилlah, шөкер. Уңайлы урын. Хөрмәтле дуслар, поездга утырдык. Барабыз. Как всегда качает. Казакстанның тимер жоллары мактанырлык түгел. Рейслар белән нәрсәдер эшләргә кирәк. Хотя бы
Şunu urovень alıp şutlap şaksalar da tuğra mı tuğra tuğul mu yapışkan urunlar lekken urunlar normal lekken mi yok mu? Şunu tekşep şaksalar da bir zor rahmet bolar idi. Şu kadar poyuzları kaşayette kaput nedir basulan çakırlardan barabız kebek. Şu kutu uçamağa söylüyor bitirgisiz. Aksıl kete. Benim karabilde yüzgen var. Karabilde bu sıkıntı. Jilli bu kındı. Yani tüngü işte gelip Türkistan'a hayırlı yıllar.